Әссәламү мөхтәрәм милләттәшләр! Эфирда Татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Бүген безнең хөрмәтле әңгәмәдәшебез Идел буе Казан федераль университетының филология һәм сәнгать институты доценты, педагогика фәннәре кандидаты Кадрия Сөнгать кызы Фәтхулова. Исәнмесез, Кадрия ханым. Исәнмесез, Илдар әфәнде, исәнмесез, телевизор караучылар. Кадрия ханым, безнең бүгенге сөйләшүебезнең темасы менә сез җитәкли торган татар телен өйрәнү буенча Ана теле онлайн мәктәбе. Менә бу инде гыйнвардан бирле эшли башлаган үзенчәлекле матур проект. Ул бүген ни дәрәҗәдә? Шул турыда сүзне башлыйк әле. Рәхмәт. Чыннан да, бүгенге көндә безнең республикабызда шундый зур масштаблы Ана теле онлайн мәктәбе гамәлгә кертелә. Онлайн Ана теле онлайн мәктәбе ул татар теленә өйрәтүдә тагын бер зур адым һәм бик тә файдалы, бик тә үтемле укыту чарасы булыр дип ышанабыз. Бу мәктәпне төзү өчен инде әзерлек күптән башланган иде, көздән башланды, чөнки шушы мәктәпнең башта тел картасы булдырылды, бөтен тел материалы язылып чыкты. Аннары бөтен күнекмәләр эшләнде. Һәм инде алга таба шушы Ана теле дип аталган онлайн мәктәбенең беренче өч дәрәҗәсе эшләнде. Димәк, беренче, икенче, өченче дәрәҗәләр алар инде декабрь ае нда әзер иде һәм шушы беренче дәрәҗә бүгенге бүгенге көндә гамәлгә кертелде. Барлык татар теле белән кызыксынучылар, татар телен өйрәнергә теләүчеләр, татар теленнән үзләренең белемнәрен арттырырга теләүче кешеләр шушы онлайн мәктәбенә теркәлеп, үзләренең белем дәрәҗәләрен ачыклап, шушы татар теле белән шөгыльләнә алалар, татар телен өйрәнүне башлый алалар. Алдагы икенче һәм өченче дәрәҗәләр тиздән шулай ук системага кертеләчәк һәм тел өйрәнүчеләр алардан файдалана алачак. Гомумән әйтеп китәсем килә, Ана теле онлайн мәктәбе ул 9 дәрәҗәдән булачак. 9 дәрәҗә, димәк, җәйгә кадәр эшләнеп бетергә тиеш. Һәм менә сез мине шушы онлайн мәктәбенең җитәкчесе дип атадыгыз, ләкин мин җитәкчесе түгел, ә мин шушы эшне башкаручыларның берсе. Безнең төркемебезнең җитәкчесе, ул филология фәннәре докторы Фәнүзә Харисовна Тарасова, ул үзе Чаллыдан, һәм шушы эшне башкаруда бик күп, бик күп кешеләр катнаша. Әлбәттә, беренче чиратта бу филологлар, Казан федераль университетының филология һәм сәнгать институты укытучылары. Икенчедән, Татарстан китап нәшрияты редакторлары, чөнки без язган бөтен материалны алар тикшереп чыгалар, редакциялиләр һәм аннары ул алга таба медиа төркемгә китә. Ягъни безнең эшебезне алга таба медиа төркем дәвам итә. Алар төрле аудиоматериаллар әзерлиләр, видеосюжетлар төшерәләр, рәсемнәр сайлыйлар һәм инде ахырдан безнең барлык шушы дус, бердәм команда башкарган эш техник редакторларга барып җитә. Техник редакторлар шулай ук үз чиратында барлык яктан тикшергәннән соң, ул шушы ИФ командасына тапшырыла. ИФ командасы, димәк, аны системага кертә һәм тел өйрәнүчеләргә тәкъдим итә. Менә шушындый беренче дәрәҗә бүгенге көндә гамәлгә кертелгән икән, димәк, шушы дәрәҗәдәге материалны туплап, язып, тикшереп чыгу өчен бик зур, бик зур эш башкарылды. Һәм әйтергә кирәк, бу бик кыска вакыт эчендә эшләнде. Шуңа күрә ниндидер әгәр төгәлсезлекләр кала икән, без инде бик барлык тел өйрәнүчеләрнең бик игътибарлы булырга, камиллекнең чиге юк, шуңа күрә аңлап, аңлап өйрәнергә тәкъдим итәбез. Ә инде тәкъдимнәрегез булса, һәрвакыт көтеп калабыз. Инде менә Кадрия ханым әйтеп үттегез, EF командасы, English First. Ул нинди команда? Әлбәттә, барыгызга, барыбызга да мәгълүм, инглиз теле халыкара аралашу теле һәм дөньяда иң таралган телләрнең берсе. Бөтен илләрдә инглиз телен өйрәнәләр һәм шушы инглиз телен өйрәнү өчен төрле илләрдә төрле системалар булдырылган һәм менә бу EF ул шушындый мәктәпләрнең берсе. Онлайн режимында инглиз телен өйрәнү мәктәбе. Һәм шушы онлайн режимында инглиз телен өйрәнү мәктәбе бүгенге көндә татар телен онлайн режимда булдыру мәктәбен төзи. Ягъни без алар белән хезмәттәшлек итеп, менә шундый уртак проектны бергә башкарабыз. Ә менә ана теленең төп аудиториясе кем дип санарга кирәк? Ул кемнәр өчен эшләнә? Мин укытучы буларак әйтәсем килә, мин университетта укытам озак еллар. Рус телле студентларны, башка милләт вәкилләрен татар теленә өйрәтү белән шөгыльләнәм. Менә ел саен безнең университетыбызда төрле төбәкләрдән килгән рус студентлары, башка илләрдән килгән чит ил студентлары татар телен кызыксынып өйрәнәләр. Әлбәттә, аларга билгеле бер күләмдә вакыт бирелгән, бу күп түгел, бер семестр яки ике семестр. Ә бит бу кешеләрнең алга таба да татар теле белән кызыксынулары кимеми, аларның тагын да өйрәнәселәре килә. Һәм менә шушындый кешеләр өчен, минемчә, бу иң үтемле, иң файдалы, иң кирәкле ресурс дип атыйм. Чөнки алар алга таба үзләренең белемнәрен камилләштерә алалар, кирәкле дәрәҗәгә җитә алалар. Һәм иң мөһиме, һәрбер дәрәҗәне үткәннән соң, дәрәҗә тестын үтү күздә тотыла. Ягъни ул шушы тестны тапшыргач, шушы дәрәҗәгә ия булдым дигән сертификат ала алачак. Кадрия ханым, чит тел аудиториядә татар телен өйрәнү дигән эшнең башында, минем уйлавымча, профессор Флера Садриевна Сафиуллина тора. Аның методикасы кулланыламы һәм гомумән нинди методикага нигезләнәсез? Әйе, безнең хөрмәтле остазыбыз Флера Садриевна шушы эшне башлап җибәргән кеше иде. Ул безнең кафедрабызга нигез салучы профессор. Ул безне барыбызны шушы фән дөньясына алып керде. Безнең барыбызны да фән кандидатлары итте. Безнең рәхмәтебез аңа чиксез. Без һәрвакыт аны искә алабыз, искә алу кичәләре үткәрәбез. Кызганычка каршы, ул безнең арабыздан менә тиз китте. Әле аңа эшләргә дә эшләргә, хезмәтләр язарга иде. Ләкин менә минемчә, Флера ханым бик бәхетле, чөнки ул үзенең мәктәбен калдырды, үзенең шәкертләрен калдырды. Һәм менә без Флера апа биргән белемнәргә таянып, бүгенге көндә шушындый зур проектта, масштаблы проектта катнаша алабыз. Әгәр дә безнең тәҗрибәбез булмаса, укыту тәҗрибәбез яки безнең язылган китапларыбыз булмаса, Флера апа белән берлектә язылган китапларыбыз булмаса, без бу эшкә бәлки алынмаган да булыр идек әле. Ләкин безнең университетта укыту тәҗрибәбез бар, язылган китапларыбыз бар, һәм менә ИЭФ командасы безнең белән беренче тапкыр очрашканда ук сорадылар: "Ә сездә бармы шундый китаплар?" дип, менә шундый татар теленә өйрәтү чит аудиториядә. Без әйттек, менә күптән түгел генә Татарстан китап нәшриятында "Татарча сөйләшик" дигән китап дөнья күрде. Давайте говорить по-татарски. Ул өч телдә: татар, рус һәм инглиз телләрендә. Менә бу Флера апаның истәлегенә багышланган безнең хезмәтебез. Татарстан китап нәшрияты шундый матур китап чыгарды. Шуңа күрә безнең бу өлкәдә тәҗрибәбез бар, бераз уңышларыбыз да бар, чөнки бездә чит ил студентлары, татар телен өйрәнеп киткән чит ил студентлары, алар рәхәтләнеп татар кешеләре белән татарча сөйләшәләр, аралашалар, татар җырларын җырлыйлар. Рус студентлары арасында да шундый тел белән кызыксынучылар шактый күп дип әйтәсем килә. Алар рус мәктәпләрен тәмамлап килгәннәр, бездә татар телен өйрәнделәр билгеле бер күләмдә һәм алга таба да шушындый татар теле белән кызыксынып яшиләр дип әйтәсем килә. Ә инде укыту методикасына килгәндә, менә барыбызга да мәгълүм, чит телләргә өйрәтү методикасының төп максаты ул телне аралашу, аңлашу чарасы буларак үзләштерү. Ягъни классик, мәсәлән, инглиз телен өйрәнәбезме без, француз телен өйрәнәбезме, классик методика ул сөйләм эшчәнлегенең дүрт төренә өйрәтүне максат итеп куя. Укуга түгел башта, язуга түгел, безнең мәктәпләрдәге кебек бәлки. Ә иң беренче чиратта тыңлап аңлау, сөйләү, аннары гына уку һәм язу. Менә бу ИЭФ тәкъдим иткән платформада, шушы системада нәкъ шушы сөйләм эшчәнлегенең дүрт төренә өйрәтүне үз эченә ала. Менә сез шушы мәктәпкә теркәләсез икән, димәк, тел татар теле белән кызыксынучы кеше шушы мәктәпкә керә икән, теркәлә икән, аның алдында нәкъ шушы дүрт сүз килеп чыгачак: тыңлап аңлау, сөйләү, уку һәм язу. Һәм һәрбер тел өйрәнүче шушы сөйләм эшчәнлегенең һәр төре буенча үзенең дәрәҗәсен билгеләргә тиеш. Мәсәлән, тыңлап аңлау буенча мин кыска гади җөмләләрне аңлыйм, яки язу буенча мин аерым сүзләрне яза алам, яки уку буенча мин кыска җөмләләрне укый, аңлап укыйм һәм башкалар. Һәм шушы дәрәҗәдән чыгып, ул, димәк, максатын билгели. Мәсәлән, нинди максатка ирешергә тели шушы сөйләм эшчәнлегенең дүрт төре буенча. Кемгәдер бит сөйләү күбрәк кирәк, ә кемгәдер язу кирәк, ул документлар белән эш итә. Аннары инде система аңа, мәсәлән, сез шушы дәрәҗәдә беләсез, шушы максатка омтыласыз, димәк, сезгә телне өйрәнүне, мәсәлән, өченче дәрәҗәдән башларга кирәк дигән җавап бирә. Һәм бу тел өйрәнүче шушы өченче дәрәҗәгә керә, мәсәлән, алга таба, кабатлап әйтәм әле, бүгенге көндә өченче дәрәҗә системага урнаштырылмаган, бары тик беренче дәрәҗә эшли, ләкин алга таба мөмкинлек булгач, ул керә, ул үзенең андагы күнегүләрне эшли башлый, ләкин ул нәрсәнедер аңламаска мөмкин, ниндидер биремне үти алмаска мөмкин. Шул очракта ул, мәсәлән, икенче дәрәҗәгә әйләнеп кайтырга мәҗбүр була. Шул рәвешле, димәк, бүгенге көндә шушы татар теленә өйрәтү мәктәбе онлайн режимда татар теленә өйрәнү өчен төзелгән ресурс, ул шушы сөйләм эшчәнлегенең дүрт төренә өйрәтүне үз эченә ала. Һәм һәрбер бүлек ул дүрт дәрестән тора. Менә тыңлап аңлау дәресе, менә сөйләү дәресе, уку дәресе, язу дәресе. Ләкин һәрбер дәрес эчендә сөйләм эшчәнлегенең төрле башка төрләренә караган биремнәр дә урын алган. Кадрия Сөнгатовна, безнең нәкъ менә шушы ана теле видео мәктәбе буенча берничә видео язмабыз. Без аларны карап узыйк. Рәхмәт. Сәлам, Әминә. Сәлам, Азат. Хәлләр ничек? Яхшы, рәхмәт, син нихәл? Мин дә әйбәт. Әминә, Әйе. телефон номерың ничек? 8 9 1 7 2 3 4 3 5 3 6. Шулаймы? Әйе. Рәхмәт. 8 9 0 6 3 7 8 9 6 4 2. Азат. Булат, бу ничә? 12. Дөрес. Бу санны яз әле. Фәрхат һәм Фәрхат. Нәй? Ә менә бу нинди сан? 88. Юк, дөрес түгел. 86. Дөрес. Бик кызыклы видео язма карап үттек. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студиябездә кунакта Идел буе, дөресрәге Казан Идел буе федераль университетының филология һәм сәнгать институты доценты, педагогика фәннәре кандидаты Кадрия Сөнгать кызы Фәтхулова. Кадрия ханым, менә узган ел татар теле курслары бик зур кызыксыну уяткан иде. Быел бу мәсьәлә ничегрәк? Әйе, чыннан да үткән уку елында безнең институтыбызда, филология һәм сәнгать институтында түләүсез курслар турында белдерү бирелгәч, шушы курсларга теләк белдереп меңнән артык кеше язылды. Һәм шушы кешеләр язылып кына калмадылар, алар 3 ай дәверендә төрле группаларда татар телен өйрәнделәр. Менә мин үзем шушы курсларда укыттым, ике төркемдә дәресләр алып бардым. Һәм миңа шушы кешеләрнең күпчелек бу рус милләте вәкилләре иде. Шушы кешеләрнең уңай мөнәсәбәте, позитив мөнәсәбәте бик ошады. Алар чыннан да без күп еллар дәверендә менә татар телен өйрәнергә теләп яшәдек, ләкин шундый курслар турында беркайчан да ишетмәдек дип әйттеләр. Һәм алар эштән соң килеп 3 ай дәверендә татар телен өйрәнделәр. Һәм менә мин үзем бик шатландым эшебезнең нәтиҗәләренә, аларның мөнәсәбәтенә. Алар чыннан да беренче тапкыр бәлки шушы башка рус кешеләре белән, татар кешеләре белән татарча исәнләшергә, саубуллашырга, рәхмәт белдерергә, сораулар бирергә, гаиләләре турында сөйләргә, эшләре турында сөйләргә өйрәнделәр. Аудитория каршына чыгып татарча сөйләү өчен алар өчен бу бик-бик зур казаныш булды. Һәм менә быел тагын Министрлар Кабинеты шундый мөмкинлек бирде. Быел шундый курслар дәвам итәчәк. Бүгенге очрашуда форсаттан файдаланып, әйтеп үтәсем килә, 14 февральдә Филология һәм сәнгать институтында оештыру җыелышы була сәгать 6-да, кичке сәгать 6-да. Ә инде курслар 18 февральдән башланачак. Димәк, үткән уку елында йөргән кешеләр курсларда татар телен өйрәнүне дәвам итә алалар. Беренче тапкыр курсларга килергә теләүчеләр языла алалар, теркәлә алалар. Алар, әлбәттә, филология һәм сәнгать институтының адресын табып интернеттан, димәк, электрон почта аша теркәләләр. Мин уйлавымча, быел да татар телен өйрәнүгә кызыксыну кимемәс. Быел да безгә меңгә якын бәлки кеше килер һәм алар шулай кызыксынып, теләп татар телен өйрәнерләр һәм татар дөньясы турында, татар теле турында мәгълүмат алып, чыннан да бераз гына булса да аралашып, аралашырга өйрәнерләр дип ышанып калам.